Assalamu алейкум, muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта Кара Юрән һәм Куллан. Бу атнада республиканың аграрчылары Казан Экспо күргәзмәләре үзәгенә җыелды. Сөтне сатып алу бәяләре нигә кими? Коллегия барышында оештырылган түгәрәк өстәлдә шул хакта фикер алыштылар. Үзең җитештергәнне үзең эшкәртергә. Норлат сөте агрофермасы тәмамланган цикл белән эшли. Күрсәткечләр яхшы, борчыган мәсьәләләрдә байтак. Фермерлар съездыннан безнең репортаж. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. 2021 елга корылык, каты санкция чикләүләр, узак саклана торган азык-төлеккә ыгы-зыгылы сорау һәм башка мәшәкатьләр булып алуга карамастан, Татарстан бүген икмәкле дә, итле дә. Республика хуҗалыклары узган ел 5 миллион 200 мең тонна икмәк уңышы җыеп алды. Шулай ук Татарстан тарихында беренче мәртәбә 2 миллион тоннадан артык сөт савылган. Ил төбәкләре арасында республика сөт җитештерү буенча беренче, бәрәңге игүдә икенче урынны били. Терлек һәм кош ите, ашлык, йомырка, шикәр чыгындыру буенча да беренче унлыкка керәбез. 2022 елның уңай һәм тискәре нәтиҗәләре турында республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы үткәргән йомгаклау коллегиясендә сүз барды. Саллы планнар да курдылар. Киләчәктә аграр тармакның кайсы юнәлешләрендә дәүләт ярдәмен арттыру планлаштырыла. Казан Экспода яңгыраган яңалыкларны киләсе видеоязмада барларбыз. Башкарылган эшләрне күрсәткечләр дәлилли. Аграрчыларның бүгенге коллегиясендә катнашкан федераль министрлыкның үсемчелек, механизация, химизация һәм үсемлекләрне саклау департаменты директоры Роман Некрасов әйтүенчә, бу системалы эшләү нәтиҗәсе. Регион занимает устойчивые места. Татарстан тулайым продукция җитештерү күләме буенча да, авыл хуҗалыгы культураларының уңышлылыгы буенча да алдынгы урыннарны били. Республика минераль ашламалар кертү күләме буенча Идел буе федераль округында беренче урында тора. Идел буе федераль округында һәр 4-нче килограмм ашлама Татарстан Республикасы туфрагына кертелә. Агросәнәгать комплексының нәтиҗәле эшләвен финанс күрсәткечләре раслый. 2022 елда авыл хуҗалыгы предприятиеләренең акчалата кереме 20%-ка арткан. Табыш 5 миллиард сумга күбрәк. Бу юнәлештә югары нәтиҗәләргә ирешкән районнар аграр министр Марат Җаббаров чыгышында телгә алынды. Районный лидеры Алдынгы районнар Тукай, Кукмара, Әтнә, Балтач, Саба, Мөслим һәм Тәтештә сизелерлек нәтиҗәләр бар, алар беренче унлыкка күтәрелде. Кайбыш, Камытамагы, Яңа Чишмә, Бөгелмә районнары күрсәткечләрен шактый яхшырттылар, 13 һәм аннан да күбрәк баскычка күтәрелделәр. Беренче унлыктан Яшелүзән һәм Питрәш районнары төшеп калган. Бүген төп проблемаларның берсе бөртеклеләргә бәянең түбән булуы. Узган ел авыл хуҗалыгы товарлары җитештерүчеләргә ярдәм итү максатыннан федераль бюджеттан 1,3 миллиард сумлык ярдәм бүленгән. Бу сатылган 990 мең тонна ашлык өчен бирелгән. Шушы елның апрелендә, гыйнвар-февраль айларында сатылган өчендә 358 миллион сум алачак игенчеләр дип ышандырды министр. 226 мең тонна бөртек дәүләтнең интервенция фондына сатып алынган. Бу алым ашлыкның уртача базар бәясеннән 44%-ка кыйммәтрәккә сатырга мөмкинлек бирә. Киләчәктә игенне чит илләргә сату отышлы булыр иде, тик логистиканың булмавы комачаулый. Удаленность Татарстана от морских портов. Татарстанның диңгез портларыннан ерак, элеваторларның иске булуы, иң кирәк вакытта тимер юл вагоннарының җитешмәве ашлыкны күпләп төяп җибәрергә мөмкинлек бирми. Безгә яңа транспорт логистика шелтәре төзергә 10 сәгать эчендә бөтен тимер юл составын бөртек төй алырлык итәргә һәм экспортны үстерү өчен су транспорты булдырырга кирәк. Дөрес, күп хуҗалыклар үстергән икмәген терлек аша, ит һәм сөткә әйләндереп акча эшли. Мисал итеп, кукмараларны әйтергә кирәк. Хәзер алар тәүлек саен 400 тоннадан артык сөт сава. Саба районында бу күрсәткеч 300 тонна. Үсешнең нигезен яңа инвестицион проектлар тәшкил итә. Шул ук вакытта ел нәтиҗәләре буенча шәхси хуҗалыклар сыер санын 511 башка арттырган. Бу 2005 елдан бирле күрелмәгән хәл. Моңа хөкүмәтнең ярдәме сәбәпче ди белгечләр. Татарстанда быел да ярдәм күләме 110 миллион сумга артып, 536 миллион сумга җитәчәк. Ярдәм итүнең төп өлешен фермерларга һәм кооперативларга бирүче грантлар тәшкил итә. 2022 елда 92 фермер хуҗалыгы 546 миллион сум грант алды. Әлеге проектларны гамәлгә ашыруда нәтиҗәсендә 4000 баш мөгезле ретерлек, шул исәптән 2000-гә якын сыер, 590 мең баш кыш-кырт артачак дип көтелә.
Бүген Татарстанда авыл халкының 12 меңнән артыгы кооперативларга берләшкән. Мәсәлән, Нурлат районында 12 кооперативның 822 пайчысы бар. Алар арасындагы Восток кооперативы халыктан сөт җыеп эшкәртү белән шөгыльләнә. Закуп молока осуществляется из 13 сел. Без сөтне Нурлат районының 13, Аксубай районының 6 авылыннан җыябыз, Самар өлкәсе авылларына да чыгабыз әле. Бүген көндәлек 10 тонна сөттән берничә төрдә сыр һәм атланмай җитештерәбез. Кооперативлар авыл халкы белән эшләргә тиеш. Алар барлык районнарда да оешты. Тик менә 14 райондагы кооперативлар үз эшләрен тиешенчә башкара дип әйтеп булмый, дип белдерде республика рәисе. Моның сәбәпләре дә бар. Авыл җирлегендә фермасы бар икән, бу эш урыннары дигән сүз. Зур хуҗалыклар эшләгән җирлектә халык та малны күбрәк асрый. Анда башка төр ярдәмне алуы да җиңелрәк. Тик соңгы елларда авыл янәшәсендәге фермаларның терлексез бушап калуы борчый. Вот Чистополь. В результате ликвидации инвесторам поголовья без работы остались жители 5 деревень. Это проблема есть, ее надо. Такая же ситуация в Заянском, Зеленодольском, Новошишминском, Вершино-Услонском районах. Уважаемые главы, к вам обращаюсь, Марат Азатович, к вам, инвесторам, кто пришел. Я понимаю, что если это временно, это можно, но в результате, если мы никаких решений не будем принимать, эти села постепенно, они как бы исчезнут. Без работы нельзя. Животноводство у нас очень важный элемент в жизни селян. Баш саны кимегән хуҗалыкларда сөт күләме дә түбән тәгәри, кеше эшсез кала. Нәтиҗәдә авыл халкы читтән эш эзләргә мәҗбүр. Яшь белгечләр дә китеп бара. Бүген авыл хуҗалыгында эшләүчеләрнең нибары 10% гына яшьләр икәнен исәпкә алсак, борчылырлык урын бар. В прошлом году на селе закрепились только 61 выпускник. Хотя мы ежегодно готовим порядка 2000 специалистов для БК, 2 вуза, 23 СПО. Хөкүмәт ярдәмен дөрес итеп кулланган очракта табыш алып, халыкка лаеклы хезмәт хакы түләп, эшне оештырырга мөмкин. Республикада андый мисаллар шактый җыела. Быел да аграрчыларга җирле һәм федераль казнадан яңа төр ярдәм ысуллары каралган. В текущем году мы запускаем новый федеральный проект. Быел без яңа федераль проект башлап җибәрәбез. Яшел чәчелек һәм бәрәңге игү тармакларын үстерү. Башка максатларга тотылмый торган, бары тик бу өлкәгә генә каралган 5 миллиард сум акча бүленәчәк. Бу ярдәмгә үз мәшгуль булып теркәлгән шәхси хуҗалыклар, яшелчә, бәрәңге үстерүчеләр, саклау складлары төзүче зур хуҗалыклар да өмет итә алачак. Импортны алыштыру чарасы буларак селекция орлыкчылык үзәкләре төзелешенең 50% чыгымнарын каплау программасы да быелдан эшләп китәчәк. Бүген исә төп бурыч язгы кыр эшләрен вакытында һәм сыйфатлы башкару. Техника 93%-ка әзер. Белгечләр әйтүенчә, орлыклар да җитәргә тиеш. Казан Экспода 2 көнлек зур күргәзмәдә эшләде. Аграр тармакта хезмәт итүчеләргә, бизнес алып баручыларга нинди генә яңалыклар тәкъдим ителмәде. Аны карап чыгучылар тормышның нинди тизлектә алга аргылганын чамалагандыр. Шулай ук түгәрәк өстәлләрдә фикер алышуларда оештырылды. Быелга күргәзмәдә Россия төбәкләреннән тыш Белоруссия, Кыргызстан вәкилләре дә катнашты. Сөтчелеккә багышланган эшлекле очрашуда шималга бәяләр төшү, эшкәртелгән сөт ризыкларына сорау кимүе хакында сүз барды. Мәсәлән, 2021 ел башында 1 литр сөтнең үз кыйммәте 27 сум булган. Ә менә 22 ел ахырында 33 сум 27 тиенгә җиткән. Чыгымнар үсә, сату бәясе кими. Моның сәбәпләрен дә санап күрсәттеләр. Сөт ризыкларын экспортка чыгару, эшкәртүдә чыгымнар арту һәм сатып алучыларның мөмкинлекләре кимү. Россиянең сөт җитештерүчеләр берлеге киләчәктә шушы кыенлыкларны хәл итү төп бурыч булырга тиеш дип саный. Сөт җитештерүгә кагылган яңалыклар хакында сөйләшүне киләсе тапшыруда дәвам итәрбез. Узган тапшыруда Нурлат районы фермерларының эшчәнлегенә анализ ясаган идек. Алар да бүген сөтне сату бәяләреннән канәгать түгел. Әни эшләргә соң? Мөмкинлеген булса, савылган сөтне эшкәртеп сатарга ди Нурлат сөт агрофирмасы белгечләре. Гомумән, бу хуҗалыкта игенчелек тә, терлекчелек тармагы да тәмамланган цикл белән эшли. Ягъни җитештергән итне дә, сөтне дә үзләрендә эшкәртәләр. Моның өчен махсус цехлар төзеп куйганнар.
Ит һәм сөт ризыкларын ярминкәдә дә саталар, кибетләргә дә чыгаралар. Әле күрше Самара өлкәсенә дә җибәрәләр. Форсаттан файдаланып, эшкәртү цехыннан бер кап сөтнең нинди бәя белән кибетләргә китүен дә белештек. Киләсе видеоязманы караганнан соң, кибет киштәләреннән сез сатып ала торган сөт бәяләре белән үзегез чагыштырып нәтиҗә ясарсыз. Бу тракларда кайчандыр күпләп дуңгыз асраганнар. Заманалар үзгәрә төшкәч сөтчелеккә күчергә ният кылына. Фермаларны эчке яктан сыерларны бәйсез асрарлык итеп сүтеп коралар. Хәзер һәр тракта 200 баш сыер, барлыгы 4 ферма. Башта недән Венгриядән 95 баш мөгезле эре таналар алып кайтылды, 250 баш Киров өлкәсеннән алып кайттык. И шулардан инде үзебездә шушы таналардан үзебездә эшләп каплатып, үзе таналар үзебезгә китте хәзерчелек чиста. Быелгы елга тоже планда тора 100 баш тана алырга. Соңгы елларда терлекчелек тармагына да яңалыклар сәгате минуты белән үтеп керә. Рамил Сиражетдинов әйтмешли, терлек азыгы әзерләргә дә өйрәттеләр хәзер. Хәер, икмәге белән сусыл азыкны гына үзләре әзерлиләр. Анализ алу, дөрес итеп баланслау бүтән оешма карамагында. Хәзер бит инде ашатуда элекке системалардан күчтек инде, бездә генә түгел, башка төшләрдә дә шулай инде ул. Хәзер бөтен азыкларга анализларны, бөтенләрне килеп, бина бездә эшлиләр Солидкормнан, алар аннан килеп специалистлар каннарын алып, азыкларның анализларын алып, безгә рационнарны алар ясап, алар хәзер инде фәннән кала андый зур ниләргә ирешеп булмый. Шуның өчен безгә килеп алар булышалар, алар күрсәтмәсе буенча без эшләп барабыз. Бүген сыйфатлы сөт җитештерәм дисәң, әлбәттә яхшы азык куллану зарур. Быелгы кышта терлек азыгы җитәрлек. Узган кышны Нурлат районында да терлекләрне ашату такы-тыкырак булган. Үткән ел безнең әзрәк азыклар белән проблемалар булды. Баштанына килгәндә бүгенкендә үткән ел белән чагыштырганда безнең дөрестән дә баш саны азаю күзәтелә. Ник дигәндә инде бу безнең инде лейкоз авыруыннан. Нурлат сөте хуҗалыгында мондый фермалар эш җирлектә урнашкан. Авыл янындагы фермаларны бетерү яклы түгел җитәкчелек. Киресенчә, хезмәтне 3 сменада оештырып, авыл халкын эшли итәләр. Менә бу иске чаллы бүлекчәсендә дә 55 кеше эшли бүген. Эшләр бүгенге көндә әле киләчәк 1-4 елга монда без проблема булачак. Бөтенесе үзебезнең халык. И һәрбер отделениедә, һәрбер авылда фирмаларыбыз бар. Менә ул инде тоже бер генә төшкә җыелмады безнең дә отделениедә хуҗалыкта. Шуның өчен һәрбер отделениедә фирма бөтенсендә эшләп бара. И шуның өчен үзенең кешеләренә эштә кирәк бит әле ул халкына. Монда инде бу фирмада эш смена. Хуҗалыкта әллә ни күп сөт артыннан кумыйлар. Бер сыердан уртача 22 литр саву иң кулайы дип белгечләр. Аны арттырам дисәң, чыгымнар да күп тотыла. Булай сыерлар озаграк яши, һәр кайсыннан 5 бозау алмый калган юк диләр. 30-40 литр савучылар 1 яки 2 бозау алу белән чикләнергә мәҗбүрләр. Нурлат сөте хуҗалыгы тәмамланган цикл белән эшләүгә киләнгән. Үгез бозауларны үзләре симертә, үзләрендә суялар һәм итен эшкәртеп саталар. Сөт белән дә шулай. Сөт комбинаты үзләренеке. Анда көн саен 24 тонна сөт китерелә. Принимаем 24 тонны молока в сутки. И успеваете все Успеваем, перерабатываем, делаем кисломолочную продукцию, выпускаем молоко. Бәйләргә килгәндә заводтан артык кыйммәткә җибәрмиләр сәүдә нокталарына. Кибет киштәләрендәге бәяләр белән үзегез дә чагыштырып карый аласыз. Пакет молока 3,2 у нас 47, отпускная цена 2,5, 43 рубля. Бу көннәрдә хуҗалыклардан сөтне сатып алу бәяләре кимүне эшкәртелгән сөт продуктларына сорау кимеде. Кибетләрдә элеккеге кадәр сөт ризыклары сатылмый дип аңлата белгечләр. Чыннан да шулаймы соң бу? Наталья әйтүенчә, алар эшкәртеп җибәргән сөт ризыкларының бер вакытта да кире әйләнеп кайтканы юк икән. Нет, возврата обратно нету. Всю продукцию у нас разбирают. Продукция у нас вкусная. Спросом пользуется. Соңгы вакытта Татарстанда сөт эшкәртү күләме артты. Аны үзебездә генә сатып бетереп булмаса, күрше төбәкләрдәге базарны өйрәнергә, сөт ризыкларын шунда сатуны җайга салу хакында уйланырга вакыттыр мөгаен. Соңгы елларда заманча терлекчелек комплекслары күп төзелә. Белгәнегезчә, аларда сыерларны бәйләп асрап булмый инде. Маллар ел әйләнәсе шул торактан чыкмый диярлек. Бу үз чиратында тояк авыруларының артуына китерә. Ә менә тояк чистарту, аны дәвалауның никадәр авыр хезмәт икәнен мал табиблары яхшы аңлый. Бүген бу юнәлештә аларның эшен җиңеләйтү юлын тапкан җәмгыять тә бар. Сүзебез Тимофеев плюс җәмгыяте тәкъдим иткән хезмәт хакында.
Менә бу станок җайланмага сыер кирип баса, аны курсагыннан бәйләп өскә күтәртәләр. Малның туягын чистарту, дәвалау өчен иң җайлы ысул бу. Гидравлик, механик яки электр ярдәмендә эшләүче станокларны Тимофеев плюс җәмгыяте җитештерә. Белгечләрне үзләренә чакырып укыталар да әле. 172 белгеч уку да булды һәм 21 мең мөгезле эретерлеккә тояк эшкәртү хезмәте күрсәтелде. Бу инде якынча 20дән артык хуҗалык Татарстан регионында. Тимофеев плюс җәмгыяте Россия төбәкләре, хәтта чит илләр белән дә хезмәттәшлек итә. Станоклар Чувашиядәге заводта ясала. Кирәкле детальләрне дә үзләре җитештерә. Хәзер тояк чиренә каршы көрәшүдә хуҗалыкларның төп ярдәмчесе булган җәмгыять Россия күләм бәйгедә оештыра башлаган. Май аенда безнең Ленинград өлкәсендә булачак һәм инде чемпионат дәрәҗәсендә 22-24 июнь көннәрендә Чувашия Республикасында үткәрәбез. Һәм инде ветеринар ортопедларны, тоякчыларны үзләрен сынап карарга әлеге чемпионатка чакырып калабыз. Станок сатып алырга яки бәйгедә катнашырга теләк белдерүчеләр экранда күрсәтелгән телефон яки адрес аша элемтәгә чыгалар. Bir yıl içinde şeşülük jirlerin 43 000 hektarga arttırganlar. 2022 yılda barlığı 1.300.000 tonna börtüklüler jiyip alıngan. Respublikadagı igen oңышының 25% hem üstürilgen şeker çögündürünün 10% alarının ölüşü. Abaylagansızlar, söz fermerlar hakkında bara. Ötken atnada Tataristan fermerları Qozanğa jiyildi. Sıyız barışında süt soğuğunun 9.000 tonnaga, et yetiştirүүнің 376 tonnaga artuğı belgili buldu. Bu sonlarının nindi ağır hizmet aşa berilүүн жер хуҗалары үзләре генә беләдер. Моңа әле күпме кыенлыклар аша ирешелгәнен дә өстәргә кирәк. Бүген 6 миллиард сумлык икмәк амбарларда сатылмый ята диялар. Фермерларның узган елга нәтиҗәләре һәм уртак проблемаларын Гүзәл Хөсәйнова тыңлап кайтты. Татарстан фермерлары узган ел 700 000 тонна сөт сауган. Бу республика сөтенең 38%-ын тәшкил итә. 27 000 тоннага якын яшелчә үстерелгән. Шәхси хуҗалыкларны да кертеп исәпләгәндә 822 000 тонна бәрәңге дигән сүз. Ел сайын диярлек республикада яңа фермер хуҗалыклары оеша. Татарстанда кече формадагы хуҗалыкларның үсешен съездга килгән Россия фермерлары берлеге җитәкчесе дә югары бәяләде. Приятно, что фермеры Республики Татарстан Татарстан фермерларының эшчәнлеге ел сайын үсә бара. Хезмәт нәтиҗәләре Россиянең уртача күрсәткечләреннән югары. Сыер саны да продукция җитештерүнең гомуми күләме артуы да куандыра. Федераль казнадан тыш республика ярдәмендә актив үзләштерәләр. Бүген финанс мөмкинлекләре булучылар яңалыкны да куллана, тотрыклы рәвештә үсешне дә тәэмин итә. Съездда чыгыш ясаган фермерлар үзләре дә Татарстандагы дәүләт ярдәменең әһәмиятен яхшы аңлый. Бүгенге секундда bizning бәхетебез булды инде без Татарстанда булганлыктан һәм Татарстан Республикасы, Татарстан правительствосы любой уровендагы чиновниктар безгә булышып торырга тырыша инде. За последние 6 лет Соңгы 6 елда biz Росагролизинг һәм Татагролизинг аша 80 миллион сумлык авыл хуҗалыгы машиналары сатып алдык. Бу бик зур ярдәм. Без табыш алып эшли торган фермерлар безнең гаризаларны шундый хуплыйлар. Яхшы техника, технологияларны төгәл үтәү билгеле югары уңышларга китерә. Тик менә узган елгы уңышка сорау һәм бәя булмау сәбәпле ашлыкның күп өлешен амбарларда сакларга мәҗбүрләр. Бу хәл Татарстанда гына түгел, башка төбәкләрдә дә күзәтелә. Шуны истә тотып, хуҗалыкларга ярдәм итү хакында Россия фермерлары съездында да сүз кузгаткан булганнар. Без конкрет тәкъдимнәр белән чыгабыз. Беренчедән чыгымнарны киметергә һәм аграриялар өчен дизель ягулыгына акцизларны алырга, чөнки алар федераль трассаларда йөрми. Запас туплар өчен ашлык сатып алырга, бәяләр күтәрелергә, базар эшләп китәргә тиеш. Бу Россия Авыл хуҗалыгы министрлыгы һәм Дәүләт Думасы дәрәҗәсендә хәл ителә торган чаралар комплексы. Әлбәттә, бүген фермерларның проблемалары моның белән генә шикләнми. Кайбер кыенлыклар елдан-ел катлаулана дип зарланалар. Сейчас не связанная поддержка. Хәзер субсидия алган чакта кемнәрдән генә рөхсәт алмыйбыз. Янгын сүндерүчеләр. Саны китсәң шактый. Таләпләр дә күбәя. Ел сайын табышың артырга тиеш. Әкрылык килсә нишләргә? Басуда янгын чыкса да фермер гаепле. Киләчәктә мәдәният министрлыгыннан да рөхсәт алырга тугры килмәгәй идем. Бу кадәрле таләпләрне фермер ничек үтә битерсен?
Наил Рафиков 2000 еллардан бирле Әлмәт районында игенчелек белән шөгыльләнә. Районда җир күп, тик меңләгән гектар эшкәртелми, кысыр ята. Аларны алып икмәк чәчим дигән кешегә җир юк диләр. Сутлашып та карадык, файдасыз ди фермер. Терлекчелектә дә кыенлыклар җитәрлек. Гаилә эшен 28 баш сыердан башлаган Латыйповларның роботлаштырылган фермасында хәзер 250 нәселле сыер асрала. Бөтен фермерларны да, шәхси хуҗалыкларны да борчыган сорау сөткә бәяләрнең төшүе. Süt bəyəsi bugünkü секундә düşdü. İginnin bəyəsi yox, başqa produksiyanın bəyəsi yox, it bəyəsi düşdü. Bütün bir күтәрелә. Bizning produksiya düşə. Например, анда bir küpçək traktor bir küpçəgin alır içində, например, 2 tonna süt soğuk birigə кирәк аларга. Produksiya в разы арта бит инде. Мал сатып алгач, карантин вакытында алына торган анализлар бәясе күтәрелү дә аптырашка калдыра фермерларны. На одну голову 3100 рублей. Bir başqa 3100 сум bu инде алынган анализларны кабатлау гына. 2019 елда бу сумма 500 сумнан да ким иде. Хәзер 6 тапкырга арткан. Biz моны ветеринарлардан сорадык һәм мондый җавап алдык. Эшне 3 югары дәрәҗәдәге белгеч башкарды диделәр. Югыйсә бер кеше өчен 1 сәгатьлек эш инде ул. Бу бер сыерны өчәүләп сауган кебек була бит инде. Аңа карап сыерның сөте артмый, үз кыйммәте артачак. Бүген фермерны авылны яшәтүче диергә мөмкин. Авылдашларына эш тә бирә, сабан туе һәм башка бәйрәмнәрдә иганәче дә. Данис абый Мифтахов республиканың иң өлкән фермерларының берсе. Аңа бүген Татарстанның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре дигән исем бирелде. Фермерның бурычы эшләп табыш алу гына түгел ди аксакал. Biz şөгыльләнәбез авылны күтәрү өстендә. Яшьләргә үрнәк булсын, балаларга ни булсын, даже үзебезнең хәлдән килгәнчә булышабыз аларга атлар, тайлар тирәсенә, таналар белән, biz авыллар белән таныштырабыз. Фирмаларыбызны күрсәтәбез. Туристик походлар белән Казаннан кайткан кунаклар килеп карап китә. Шулай да төп проблема иске чемодан кебек сөйрәлә әле. Это нехватка людских ресурсов. Кеше булмадымы, значит, бер әйбер эшләп булмый. Менә бүгенге көнне, менә мин инде авылыбызда торам инде, теге анализировать итәм. 72% эшчеләр, алар уже теге переклонный возрастта, 50-дан арткан инде. Менә яшьләр буквально 6 гына кеше анда эшләп йөри. Ул безнең зур авылда әле. Бүтән авылларда вообще яшьләр юк. Шунарга күрә иток нинди булырга может? Уйлап карагыз. Дальнейшем. Фермер хуҗалыгы ачып караучылар күп булды. Тик фермер исеменә тап төшерми эшләүчеләре генә бүген дә уңышларга ирешеп, күрсәткечләрен арттырып көн күрә. Комплексная программа булырга тиеш республикада, чтобы шахсел хуҗалыкларны да, фермерские хозяйстволарны да ничек калдырырга авылда, нинди программаларны представительләргә. Но без шундый проблема белән дә сталкиваться итәбез. Кабинетта утыра торган кешеләр принимать итәләр программалар, бездән сорап та тормыйлар. Алар ярыймы шахсел хуҗалыкларга, фермерларга ярыймы, кооперативларга ярыймы. Шуңа күрә без вот съездда әйтәбез, фермерларда выступать итәргә тиешләр, шундый проблемаларны ничек икән эшкә урнаштырырга. Съездда күп кенә фермерлар, кооператив әгъзалары федераль һәм республика дәрәҗәсендәге мактаулы исемнәр белән бүләкләнде. Кеше хуҗалыгы итү формалары белән тыгыз элемтәдә эшләгән Татарстанның Россельхозбанк бүлеге җитәкчесе Ләлә Кудерметовга да мактаулы фермер исеме бирелде. Мы стараемся быть для наших... Без агросәнәгать комплексынан бигрәк тә фермерларга якын булырга тырышабыз. Банкның уникаль экосистемасы бар, үзебезнеке дип атала. Анда 6 платформа эшлим. Шуларның берсе фермер өчен генә. Бу алар җитештергән продукция өчен электрон сату мәйданы. Экосистемада фермерга үз эшен башларга, үсәргә, квалификациясын күтәрергә кирәк булган бөтен мөмкинлекләр бар. Съезд эшендә кабул ителгән барлык карарлар да Татарстанда фермерлыкны үстерүгә юнәлдерелгән иде. Алар документ тутыруны гадиләштерү, 1 гектарга каралган субсидия һәм грант рәвешендә бүленүче ярдәм акчаларын арттыруны үз иченә ала. Шулай ук җир мәйданнарын рәсмиләштерү усулларын гадиләштерү дә фермерларның күптәнге хыялы.
Туган жер тапшыруының бүгінгі чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Фикер тәкъдимнәрегез булса, аларны экранда күрсәтелгән WhatsApp номерына язып юллый аласыз. Аралашып яшик, исәнлектә күрешергә язсын.